Ulan tatar şide Normal agentlara Tatar radyosunda Şulay bit türlü yangalıklar kirtesin. Hem elbette şuşunda komentariyler yazarlar. Türlü komentariyler bulanda her vakit kına ay maladesi gitip kına yazmıyorlar. Yok. Gel maladesi maktap turu bitinde koydur da. Mene naşar komentariyler yazarlar mı hem nişik sinallarga qaraysan? Blokka koyasın mı? Bulgalı min bütün yazılan komentarlarını okuyayım, barısında qarayım. Barısında okusun. Barısında qarayım. Instagramda da, kontaktta da. Şonkara dostlar, naşar komentar yazarga tiliz iken yazıgız okuy iken. Okuyayım, barısında okuyayım. Anın maktap yazуына qaraganda туруга дөресен әйтеп теге шуннан да дөрес итеп кызык итеп язсалар, рәхәтләнеп укыйм. Хәтта директор мин аларга җавап та язам. Шулаймы ни? Әлбәттә Yok, әлбәттә әйтәм. Берсенә дә үпкәләмим. Ярый, һәм беләсеңме, Рифат, без барлык синең Instagramыңны һәм башка сайтлардан изләдек синең турында язмалар һәм иң синең турында иң нашар комментарийлар изләп таптык. Менә шундый кагазга без сиңа. Бар, әлбәттә, менә синең каршыңда һәм менә шушы комментарийларны әйдә үзең укы да һәм шуларга комментарий бир әле, әйдә. Менә беренчесендә нәрсә дип язганнар? Туйдырда бу Рифатның бала чага кебек киенеп йөрүе. Кешечә киен алмыйм әллә. Әнә Радик Юлдашиннан үрнәк алсын. Алтын чәч дигән. Соң Радик Юлдашин сыман киенергә бит. Аның өчен гәүдә кирәк Радикның кешечә. Бала чага гәүдәсе белән. Әйе, шуңа шулай киенәм иде дигәнме? Әйбәт, икенче вариант. Җырлау икән Рифат алып бара башлагач карый алмыйм. Каян тапканнар моны? Теге зур кылаклы Шараповны да алыгыз алай булгач. Икесе алып барсыннар. Шурәле мен дигән. Тагыз әле бит әле баштадык кына җайланып китер бәлки. Бәлки Шарапов да булыр. Кем белгән. Бәлки тагын кәләкем дә укырмын, ниме? Ярар, так, өченче. Миңа мәсәлән Рифатның җырлавы барган ошый. Айрыша Сайрый Сандугач язмыш тиеннәре гомер үтте кебек җырлары бик хәйләкәр төлке дигән. Бу бит бутаганнар бит мин алмас. Шулаймы ни? Әйтмәйин ди ярар. Ярар инде белсен, ярар син дип уйласын шулай. Ну, рәхмәт. Белемсезләрне ачма. Рәхмәт узар. Нурлап вперед дип җыра. Арабов вперед. Айда. Дүртенче вариант. Рифатка кияүгә чыгар идем. Теге вакытта сине мунчадан куып чыгарганга үкенәм дигән. Сөйлә иде Рифат. Ранбур шәшәгә бу малай гына түгел. Аны бүтән Ранбур шәшәгә дип язганнар караны. Мин бердә бу хәлне хәтерләмим. Хәтерләсәм дә әйтмим дигән, әйеме? Юк, хәтерләсәм әйткән булыр, миннән яшерен берәй юк. Бәлки мин үзем дә үкенәмдер. Әйе, кем белгән, шулай бит. Һәм инде 5нче комментарий бар безнең. 5нчесе. Мин Рифатка караганда кызыграк шаярам дигән самурай язган. Самурай шуннан да кызыграк шаярадыр бәлки. Мин бик батыл оештырга кирәкдер дип уйлыйм. Менә әйе, самурай. Син безне тыңласаң, пожалуйста, кил әле бер күрешик. Номерны директка җибәрегез, әйдәгез без. Ничек батыл оештырганда андый кешеләр бар икән, рәхәтләнеп концертка киләдә, сәхнәгә менә дә һәм шаяра башлыйсыз. Ул бер шаяра, син бер шаяра. Уразыларда җырлыйлар бит. Әйе, монда юмор шаяралар. Димәк, менә шундый кызыклы һәм нашар комментарийларга кызыклы комментарийлар бирде безнең Рифат Зарипов кунагыбыз һәм инде рекламадан соң бер җырдан соң тагын 3 чыгышыр без дуслар.